Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Бүген Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Илдус Касыймовны қолға алдылар. Ул күпме ришвәт алуда гаепләнә. Казанның Советы районы судыннан Руслан Хусайдинов. Şın Halal Lifestyle. Biz bu projeyi ihtiyaç olan insanlara Kazanda açılgan Halal Expo ko'rgazmasida nindi tür produksiyalar ham xizmatlar taqdim etildi. Aziz Shaymardan. İnsağına yaşayışından şiratdağı kater hazırlanı. Действительно уникальный катер. Мы его делаем серийно. Ул кайчан суга төшәчәк, моның хакында тулырак Нияз Рахман. Бүген Казанда Дәүләт Советы депутаты комитет рәисе урынбасары Илдус Касыймовны тоткарладылар. Ул 2 миллион 700 мең сум күләмендә ришвәт алган дип шикләнелә. Бу хәл 5 ел элек ул Бөгелмә районы башлыгы булган чакта килеп чыккан дип саный хокук саклаучылар. Бүген җинаять эше кузгатылды. Бу эшкә Бөгелмәдәге җырлый торган фонтаннарның ни катнашы бар? Руслан Хисмединов. Илдус Касыймовны Казанның Советы районы судына бүген қолын бұғаулаган килеш алып килделәр. Йөзе арган көндәлек киемнән бу яңалыктан кан басымы уйный башлады диде ул. Илдус Касыймов Татарстан Дәүләт Советы депутаты булганчыга кадәр 2010-2014 еллар аралыгында Бөгелмә районы башлыгы вазифасын үти. Тикшерүчләр хәбәр итүенчә, шул чорда шәһәрнең үзәк мәйданын төзекләндерә башлыйлар, җырлый торган фонтан урнаштыралар. Фонтан 25 миллион сумга төшә. Тикшерү комитеты белдергәнчә, Илдус Касыймов аны җиһазландыруга тендерда катнашачак, оешмага ярдәм вәгъдә итә һәм янәсе моның өчен 2 миллион 700 мең сум күләмдә ришвәт ала. Касыймов совершением указанных выше преступлений подтверждается показаниями ряда привлеченных в настоящее время по уголовному делу лиц. Бүген Совет районы суды тикшерү вакытында Илдус Касыймовның кайда булачагын хәл итте. Тикшерүчләр аны 2 ай кулга алуны сорый. Тик депутатның адвокаты моңа каршы сәламәтлеге какшаган һәм әти-әниләре олы яшьтә ди. Илдус Касыймов эш материаллары белән килешми. Окончание срока выполнения вот этих контрактов. Контракт буенча бу эшләр 2014 елның 31 декабрендә тамамланырга тиеш була. Ә сентябрь аенда мин район башлыгы эшеннән киттем. Шуңа да бу миңа бәйле түгел. Бүген Казанның Совет районы суд утырышы 1 сәгатьтән артык дәвам итте. Нәтиҗәдә Илдус Касыймовны 2 айга үй арестына алдылар. Руслан Хусайдинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Без көннең башка яңалыкларына күчәбез. Казанда зур ислам форумы, Казан саммиты ачылды. Беренче яңалыгы да бар инде. Ел ахырына Россиядә уртак хәләл стандартлар барлыкка киләчәк. Бу җирле продукцияләрне чит илгә сату мөмкинлеген биргә тиеш. Бу хакта бүген Халал Экспо күргәзмәсе ачылышында әйтелде. 50 илдән төрле продукцияләр азык-төлектән башлап финанс, туризм хезмәтләренә кадәр тәкъдимнәр белән килгәннәр. Тулырак Айзат Шаймарданов. Halal Expo күргәзмәсе мәйданчыгы шактый зур, шуңа да биредә иң җайлысы менә шушындый самокатта хәрәкәт итү. Һәрхәлдә монда шундый кешеләр дә бар, чөнки биредә 50 илдән төрле продукция тәкъдим ителә. Һәм бу ашамлыклар гына түгел, туризмда, икътисад, финанс һәм IT өлкәгә кадәр чын Halal Lifestyle. sadece kadınlar için, hanımlara özel bir alan. Sadece kadınlar. Anadolu Türklәре Alanya шәһәрендә хәләл ял итү комплексы проектын беренче итеп Казан Экспода тәкъдим итте. Әлеге макетта күрсәтелгәнчә, монда кунакханә белән фатирлар, виллалар булачак. Барысы да шәригать кануннары нигезендә. Хатын-кызларның иратлардан ябык зонасы да кертелгән. Bu projenin içerisinde Бу проектның уникальлыгы бассейннар, фитнеслар, иратлар һәм хатын-кызлар өчен аерым эшләнгән 10 мең квадрат метр майдан исә бары хатын-кызлар өчен генә ясалган. Алар анда ял итә, спорт белән шөгыльләнә, дәвалана алачак. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кызыл лентаны кисү һәм чәк-чәктән авыз итү. Халал Экспо күргәзмәсен шулай ачтылар. Монда милли мөселман киемнәре, халал ризыкларны тәмләп карау, ислам финанс хезмәтләре. Нәкъ шушы комплекслар Halal Lifestyle дип атала, ягъни бар өлкәне ислам кушканча ясау. Бу ел күргәзмәгә фарсы култыгы илләре, гарәп әмирлекләре һәм Сугуд Гарәбстаннан да вәкилләр күп иде. Без гомерә кече хаҗ тәкъдим итәбез. Безнең хезмәт үзенең гади булуы белән аерылып тора. Кунакханә, трансфер, ашатуны оештырабыз. Аралашчысыз эшлибез. Ни
өчен Казан, чөнки монда мөселманнар күп яши. Без аларга ярдәм итәргә телибез. Татарстан үзенең IT хезмәтләрен һәм ашамлыкларын тәкъдим итте. Мөфти Камил Самигуллин хәләл лайфстайлны киң җәелдерер өчен Казанда мөселман мәктәбе ачу кирәк диенде. Мәктәп салырга җир участогы тәкъдим ителгән, ул Гагарин урамында урнашачак. Планнар хәзер, Аллаһка шөкер, безнең кафеларыбыз бар, алар ачыла, без аларны тикшереп торабыз, садикларыбыз, Аллаһка шөкер, бар. Киләчәктә дә иншалла бер мәктәпне булдырырга кирәк. Хәләл лайфстайл беренче карашка гына гади сыман, монда проблемалар җитәрлек. Бу хакта аерым фикер алыштылар. Очень важно изучение международного опыта. Төп проблема Россиядә уртак хәләл стандарт юк. Бу әлеге тармакны киң җәелдерергә комачау итә. Ел азагында азык-төлек буенча беренче хәләл стандартлар эшләнәчәк дип уйлыйм. Инде оештыру эшләре тамам, хәзер техник комитетта эш бара. Бу стандартлар экспорт өчен мөһим. Татарстанда 7 миллиард сумлык хәләл продукция җитештерелә. Уртак хәләл стандартлары булган очракта аларны күпләп чит илгә сату мөмкинлеге, шул рәвешле әлеге базарны көчәйтү мөмкинлеге булачак. Айза Шаймарданов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Казан саммит кунаклары арасында ислам хезмәттәшлеге оешмасы вәкилләре бар. Бүген аларның һәммәсен президент Рөстәм Миңнеханов кабул итте. Алар турында кыскача. Бүгенге күрешүләр Әссәламу алейкумнан башланды. Президент янында ислам хезмәттәшлеге оешмасының даими вәкиле Рамазан Абдуллатипов. Сүз Россия белән ислам дөньясы арасында дустана мөнәсәбәтләрне ныгыту турында бара. Шаймиева, Медихану и так далее. Вы тем самым себя тоже сохраняете. Әманасы Төркия делегациясы Казан саммитка шундый зур игътибар бирүләре өчен президент аларга рәхмәт белдерде. Спасибо, что вот столь представительная делегация сегодня находится в Республике Татарстан в рамках нашего очередного экономического саммита. Төркия белән Татарстан арасында икътисади мөнәсәбәтләрне президент югары бәяли. Сәүдә үсә, туризм чәчәк ата. Турдан-тур очкычлар оча. Төркия Татарстанның иң зур чит ил партнеры. Это для нас, конечно. Сезгә дә рәхмәт белдерәбез. Татарстан Россиядә иң җәлеп итә торган төбәкләрнең берсе. Сездә үз эшен башлаган эшмәкәрләр һәрдаим монда эшләүнең бизнес өчен уңышлы шартлар булуын әйтә. Татарстанга инвестиция кертүләренә куаналар. Дато Куджафар Кушари, сигез ислам иленең икътисади хезмәттәшлек оешмасы җитәкчесе Рөстәм Миңнеханов белән очрашу күтәренке рухта башлана. Эшлекле сөйләшү белән дәвам итә. Это очень авторитетная организация. Мы активно расширяем нашу работу в форуме. Бу Россиядәге ислам хезмәттәшлеге оешмасына кергән дәүләт илчеләре белән очрашу. Алжир, Бенин, Мисыр, Индонезия, Судан, Уганда, Тунис илчеләре. Татарстан белән ислам илләре арасында икътисад үсешкә бара. Хәзер ул 1,5 миллиард долларга җиткән. Наша страна, как вы знаете, Россия, она многонациональна, многоконфессиональна. И сегодня по разным оценкам не менее 20, и 23, и 25 миллионов мусульман проживает в нашей стране. В этой работе активно принимают наши мусульманские регионы, в том числе и Республика Татарстан. Тәҗрибәле илчеләрдән соң Рөстәм Миңнеханов яшь дипломатлар белән очраша. Ислам илләре вәкилләре президентка сорауларын һәм тәкъдимнәрен яудыра. Очень важно, чтобы исламский мир был стабилен, очень важны образовательные программы, подготовка профессиональных имамов, которые двигали наших мусульман в правильном направлении. Хәзер башка темаларга күчәбез. Кечкенә карап зур йөзешкә кузгалырга торам. Яшел Үзәннең суднолар төзү заводында чираттагы катерны суга төшерергә җыйналар. Бүген аңа элмә тактасы беркетеп хәер-фатиха бирделәр. Завод тарафыннан оборона министрлыгына тапшырылырга тиешле бу шундый 10нчы катер. Ул нинди мөмкинлекләргә ия һәм кайда хезмәт итәчәк? Яшел Үзәннән Нияз Рахман. Бу катерның номеры хәзер корпусында ялтырый. Төзүчеләр аны 21980 проекты дип атый. Яшел Үзәннең суднолар заводы Татарстан өчен дистә еллар дәвамында мөһим заказларның берсе ул. Закладку первого. Мин әле кайчан гына беренче катерга нигез салган вакытларны хәтерлим. Бүген инде 10нчысы. Сез үзегезнең җилкәгә төшкән авыр эшне намус белән башкарасыз. Инженер, техник хезмәткәрләр, төзүчеләр барысы бергә зур мәсьәләне хәл итә. Һәр яңа судны завод хезмәткәрләренең уртак җимеше, мондый катерны төзү өчен якынча 1 ел вакыт кирәк диләр. Каждый заказ сложный. Бөтен заказларны ясау катлаулы, бары тик моның кебек сериягә салынгаш кына бераз аңлау һәм документлар буенча җиңеллек килә.
Әлеге катер 9-нчы заманча корал белән җиһазланган, шунысын әйтергә кирәк, ул су астында булган дошман корабларында күзәтә алырга сәләтле, шулай ук аның бортында кальмар дип аталган махсус водолаз күзәтү комплексы да урнашкан. Әлеге катерлар инде Россия диңгез флотында сакта тора, Сочида узган Олимпиадада тынычлык саклый, хәтта Сириядә хезмәт итә. Суга төшәчәк катерның Косякка китәчәге инде билгеле диләр заводта. Он отправится на Черное море. Әлеге катер кара диңгезгә озатыла, алга таба да бу серия дәвам итәр дип уйлыйбыз. Чөнки мондый катерларга ихтыяҗ зур, эшне инде Росгвардия өчен җыялар. Мондый катерларны Яшәүзән заводы инде 2008 елдан бері төзе кулланылышка тапшырылган, монысы чираттагы 10-нчысы. Инде якын арада ул суга да төшәргә тиеш. Яшәүзән районыннан Нияз Рахман, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда фон оешмасының иң проблемалы саналган Нукса авышлыгы урамындагы йортын тагын 2 айдан тапшырырга җыеналар, аның инде 14нче каты әзер. Яшьләр трак комплексындагы калган 2 объектны да төзеп бетергә шандыралар. Татарстанда фатир өчен өлешләп акча түләүчеләр кайчан үз өемдә, үз көем дип яши башлар. Руслан Хысынтинов кызыксынды. Июнь месяцем он завершит строительство этого дома. Яшьләр трак комплексында халык белән очрашуларны атна сайын уздыралар. Эш нинди темпларда бара. Шуны тикшерәләр. Биредә 3нче һәм 4нче йорт кулланылышка тапшырылган инде. Хәзер 2нче һәм 1нче өйдә эш бара. Соңгысының 14 каты әзер. Исегезгә төшерәбез, кайчандыр фонд салган объектларны Акташ оешмасы төзеп бетерергә алынды. Без кичә Акташның җитәкчесе белән очраштык. Ул безгә менә сүз бирде. Менә бу 1нче домны июнь аенда эшләрне бетерергә бу 1нче домдан. Без шуның турында бүген бу йортның белгечләреннән сөйләшеп бардык. Яшьләр трак комплексының иң проблемалы 5нче йорт территориясы бу. Үзегез күргәнегезчә, биредә инде 6 елдан артык бернинди дә эшләр алып барылмый. Бары тик тирә-юньгә менә шушындай субайлар казылган. Монда инде киләм, потому что мин рядом. Найля Салахова заманында 2 миллион сум акчасын бер бүлмәле фатир өчен түли, әмма әлегә ачкыч түгел, субайлар янында хәтта эшчеләрне дә күргән юк. Хәзердә шанабыз, ник шанмаска? Шанмаса бит ул шайтанына шанып бетергән була. Шанабыз. Ну, йөрибез инде, йөрдек, алдан бик кыен булды. Тиздән 5нче йортта да эш башланырга тиеш. Республика әлеге объектка ярдәм сорап Дом РФга хат юллый. Әлеге оешма төзелешкә өлешләп акча кертеп алданучыларга булыша. Татарстан рассматривается как один из пилотных регионов. И по нему Дом РФ. Татарстан пилот төбәкләренең берсе. Хәзер Дом РФ мәгълүматларның төгәллеген тикшерә. Проблемалы объектлар буенча яңалыклар май ахырына билгеле булачак. Республикада торак өчен өлешләп акча түләп тә үз фатирларын ала алмаучылар проблемасы 2021 елда тулысынча шишелергә тиеш. Бу хакта дүшәмбе көне Татарстан Дәүләт Советы сессиясе утырышында премьер-министр Алексей Песошин да җиткерде. Руслан Хысынтинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Сезнең дә безнең редакциягә җиткергә яңалыкларыгыз булса, борчылу мәсьәләләр хакында 89874200101 телефоны буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Хәбәрләрегезне язып та, фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Чаллының 10 балалы гаиләсе гаҗәеп сәер хәлдә кала, аларның фатиры юк. Аны арендага алып яшиләр, тик төрлесе төрле җирдә теркәлгән. Шул сәбәпле торак ала алмыйлар. Бу законга каршы килә дип саный гаилә башлыгы һәм бу канунны аңлатуны сорап Татарстанның Конституция судына мөрәҗәгать итә. Бүген Чаллыда судның күчмә утырышы үтте. Хәзер республика законына үзгәреш кертеләчәкме? Илшат Аюпов материалы. Смотрится дело по жалобе гражданина Андрея Вячеславовича. Андрей Орлов хатыны белән 10 бала тәрбияли, арендалаган фатирда яшиләр. Тик анда пропискада гаилә башлыгы үзе генә тора. 10 баланы теркәүгә фатир хуҗасы каршы килде ди. Ә канун буенча фатир алу өчен бөтен гаилә әгъзаларының бер адреста теркәлгән булуы шарт. На мой взгляд, оно противоречит. Минемчә, бу Конституциянең 28нче маддәсенә каршы килә. Анда җәмгыятьтәге урынына карамастан барлык гражданнар тигез хокуклы диелгән. Судта төзелеш архитектура торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгы вәкиле җавап тота. Фатир өчен 2016 елда гаиләгә акча бүленгән иде ди. Размер субсидии на 16 год. Торак алу өчен сертификат суммасы ул вакытта 5 миллион 60 мең 90 сум тәшкил итә иде. Орловларны ул канәгатьләндермәде. Алар моннан баш тарттылар. Күп балалы гаилә ник төрле адреслар буенча теркәлгән булырга тиеш. Мондый хәл тарихта беренче тапкыр ди министрлык вәкиле. Һәм бу очракта бернинди канун бузылмый дип саный. Требуется, чтобы
вся семья. Сертификат алу өчен бөтен гаилә әгъзаларының бер урында теркәлгән булуы шарт. Утырышта төрле оешма вәкилләре катнашты. Килеп туган мәсьәләгә шулай ук үз карашлары бар. В этой связи мы полагаем, что Әлеге нормаларны камилләштерергә кирәк дип саныйбыз. Положение рассматриваемого. Бу чиракта бер адреста теркәлүне таләп итә торган канундагы 4-нче пункт республикадагы социаль сәясәткә дә каршы килә, кеше хукуклары да кысыла. Утырышта президент вәкиле, министрлар кабинеты, югары совет, прокуратура, кеше хукукларын яклау кебек 7 ведомство вәкилләре үз фикерләрен әйтте. Утырыш карар ябык ишекләр артында уза, аның нәтиҗәләре хакында соңрак игълан ителәчәк. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Барлыгы 55 фильм тәкъдим ителде. Ул безнең Татарстанда төшерелгән фильмнар, 40 фильм ул халыкара конкурска кергән. Казан халыкара мөселман киносы фестивалендә быел тагын нинди яңалыклар көтелә? Шулпак Касыймов күреп кайтты. Татарстанның Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның Санкт-Петербургта эш сәфәре дәвам итә. Бүген ул Россия Федераль җыены каршындагы закон чыгаручылар советы утырышында катнашты. Парламентарийлар белән ил башлыгы Владимир Путин үзе дә очрашты. Чарада президент юлламасындагы мәсьәләләрне тормышка ашыру турында сөйләшәләр. Төбәкләрнең кереме күләмен дөрес итеп бүлү, ил күләм проектларны гамәлгә ашыруда күзәтү турында да сүз булды. Бүген Казан мэры Илсур Метшинның юбилее. Шәһәр башлыгына 50 яшь тулды. Ул әлеге вазифада инде 13 ел. Илсур Метшин җитәкчелек иткән вакыт эчендә Казанда универсиада, су спорты төрләре буенча чемпионат, конфедерацияләр кубогы һәм футбол буенча дөнья чемпионаты югары дәрәҗәдә узды. Бу вакыт аралыгында безнең шәһәр Россиядә иң матуры, уңайлысы һәм туристларны җәлеп итә торганына әверелде. Безнең телерадиокомпания бүгенгә күп санлы котлауларга кушыла. Без аңа үзебезнең башкала лаеклы булырлык бик күп яңа проектлар телибез. Һәр башлангычында уңышлар, сәламәтлек, үзенә һәм зур гаиләсенә муллык. Тормышыгызда күңелле яңалыклар күбрәк булсын. Өч телдә белем бирерлек укытучыларны ничек әзерлиләр? Бүген Казан Федераль университеты педагогик кадрларны әзерләүдәге ысуллары белән таныштырды. Уку тәрбиядәге алымнар белән мәгълүмат чаралары җитәкчеләре кызыксына. Милли мәгарифнең киләчәге нинди? Гөлназ Сайфетдинова да күрде. Это уникальное оборудование не только для подготовки, и не столько для подготовки учительских кадров, сколько для подготовки физиков. Монда физика, математика укытучылар әзерләнә, лабораторияләр бар, тирәнтен белем шунда ук ныгытыла. Моңа галим, профессорлар төшендерә, заманча укыту методлары кертелә. Республика целевой набор дигән әйберне тормышка китерде. Бүгенге көнгә безнең 600 баладан күбрәк татар телендә укыйлар. Алар филология институтында да укыйлар, монда да укыйлар. Ник өчен безнең потребность бүген биктән начальный мәктәпләргә кирәк һәм туган тел укытучылары кирәк. Бүген КФУда педагогик юнәлештә 9000 студент белем ала. Милли кадрларга кытлыкны бетерү нәкъ менә әлеге уку йорты җилкәсендә. Дидактика булсынмы, тәрбия теориясе, методологиясе булсынмы, идара итү системасы булсынмы, без һәрберсен ике телдә укытабыз. Бу уку елыннан билингваль укытучылар әзерләү буенча 125 студентны кабул иткәннәр. Халыкара мөнәсәбәтләр институты 4 юнәлештә эшли. Уку җиңел түгел, әмма нәтиҗә югары диләр. Әйтәләр бит, шундый мәкаль бар, тырышкан табар, ташка кадак кагар дигән. Әгәр дә ул кеше тели икән, ул теләгенә ирешәчәк. Татар телен яхшы белгән бакалавр һәм магистрларны милли мәдәният һәм мәгарифнең югары мәктәбендә әзерлиләр. Анда укып чыгучылар югары, гомуми, өстәмә һәм мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренә эшләргә китә. Монда яңа укытучылар әзерлиләр. Алар өч телдә дә белем бирергә әзер. Менә шусы иң төп мәсьәлә. Өч телдә белем бирергә. Телне генә укыту түгел, белем бирү. Барысы да шундый заманча эшләнгән, заманча җиһазлар белән лаборатория тикшерүләр узып, без укыган химия, физика класслары түгел инде бу әлбәттә. Менә шушы заманчалык барып җитсә, бәлки укытучыларга да эшләргә кызыграк булыр иде. Шунсында сызыклыйлар педагогик белгечләр, алар кирәк булган конкрет мәктәпләргә барып җитәргә тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Андрей Тальцев, Яңа Гасыр каналы. КФУда укып бездә эшлим дисәң, әйдә ТНВга конкурсының икенче турына иҗади эш җибәр. Беренче этаптан узган катнашучылар хәзер үзләрен видеокамера объективы алдында сынап карарга тиеш. Кыска гына итеп үзең белән таныштыру кирәк. Кадрда дип аталучы роликның 2 минуттан артмавы мөһим. Видеоматериалларны жюри бәяләячәк, өстенлек мөмкин булган кадәр үзенчәлекле роликларга биреләчәк. Аларны безгә MP4 форматында җибәрү шарт. Эшләрне 30 апрельдән дә соңга калмыйча экранда күрсәтелгән PR TNV электрон адресында көтеп калабыз.
Казанда бүген көне буе кино күрсәтәләр. Башкалада халыкара мөселман киносы фестивале ачылды. Аның тантанасыннан репортажны без азгына соңрак тәкъдим итәрбез. Хәзер исә көне буе барган картиналар турында. Тунис киносы көне Борис Грачевский белән очрашу, ретроспектив фильмнар карау, тамашачы хозурына тәкъдим ителгән чараларның кайберләре генә бу. Конкурста быел 55 фильм катнаша. Татарстаннан кайсылары көч сынаша, Чулпан Касымова карап кайтты. Я уже и татарка, и русская. Омри Акила тумышы белән Тунистан кияүгә чыгып Казанда яши башлауына 15 ел. Халыкара мөселман киносы фестивален көтеп алам. Кино сәнгате белән танышу ул үзенә бер төрле серлелек ди. Моннан тыш биредә тәрҗемәче дә булып катнаша. Кроме фестиваля. Гарәп телендәге киноларны фестивальдә генә күреп була. Мин монда рәхәтләнеп эшлим. Тамашачыны Тунис кинематографиясе сәнгате белән таныштырасым килә. Мир кинотеатрында бүген Тунис киносы көне. Ул Красавица и псы әсәр белән башланып китте. Малайлар һәм кызлар аларның әтиәниләр бүген Яралаш киножурналының яңа чыгарышларында күрә ала. Аны тәкъдим итәр өчен Борис Грачевский Казанга үзе килде. Борис Грачевский тамашачылар сорауларына җавап бирергә дә өлгерә. Әлбәттә, зур күчтәнәшкә яңа сериялар. От десертиков никак не могу отказаться. С большим удовольствием сюда приезжаю. Мен бу фестивальгә ел сайын киләм. Сәләтле режиссер эшләре шактый. Без кино сәнгатен күзәтеп барабыз. Мөселманныкы булсынмы, безнеке булсынмы, без аларга ихтирам белән карыйбыз. Яралаш караганнан соң чиратта ретроспектив кинолар. Бу алдагы елларда фестивальдә тәкъдим ителгән фильмнар. Мәсәлән, бирдә Вера Глаголеваның «Атна война» киносы бара. Быел фестивальгә 55 фильм тәкъдим ителгән, 15 милли, 40 халыкара конкурста катнаша. Татарстаннан 3 фильм керде. Берсе тулы метражлы фильмнар, ул Байгал фильмы. Кыска метражлы фильмнарга Овертайм дигән фильм керде. Документаль номинациясендә Шихаб Хәзрәт фильмы. Фестиваль кысаларында 7 ил белән килешүләр төзеләчәк, кинематография өлкәсендә яңалыклар кертү турында да сөйләшәчәкләр. Чулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Шулай туры килде ки, бу көннәрдә Россиянең кино экраннарына Британия режиссерының Рудольф Нуриев турындагы «Белая ворона» Ак карга фильмы чыкты. Бу фильмны ни өчен карарга кирәк? Реальное время интернет басмасының бүгенге язмасында укыгыз. Мөселман киносы фестивале Казанга туристлар җәлеп итәргә булыша. Бу хакта бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов фестивальгә килгән кунаклар белән очрашуда җиткерде. Без катнашучылар һәм тәкъдим ителгән кинокартиналар саны елдан-ел артуга шатбыз. Әлеге фестиваль Казанны бөтен дөньяга таныта, диде ул. Татарстанда мәдәният объектларын яңарту буенча зур эшләр башкарылуы хакында да белдерде. Уртак проектлар һәм кино тармагында белгечләр әзерләү буенча да фикер алыштылар. Рөстәм Миңнеханов белән аралашканнан соң фестивальгә килүчеләр Галиәскәр Камал театры бинасына юл тотты. Кинофестивальнең ачылу тантанасына кадәр исемнәре дөньяга билгеле артист, режиссер, сценарий авторлары кызыл келәмнән уза. Буларның барысын хәбәрчебез Фәрүзә Мәҗитова күзәтә. Сүз аңа. Бүген Казанда кино бәйрәме башланып китте. Әлеге минутларда Галиәскәр Камал театры сәхнәсендә 15-нче Казан халыкара мөселман кинофестиваленең ачылу тантанасы бара. Анда дөньяның 28 иленнән танылган сценарий авторлары, режиссерлар, кино актерлары җыелды. Аларны премьер-министр урынбасары Васил Шәйхразиев сәламләде. Вас ждет, и в то же время мы желаем, чтобы пребывание в Казани только для вас оказалось таким долгожданным, приятным, и каждый делегат, каждый участник, каждый гость, уезжая отсюда, для себя заметочку осталось бы. Я обязательно хочу вернуться в Казань. Ачылу тантанасына кадәр кунаклар кызыл келәмнән узды. Алар арасында халыкка танылган Яралаш киножурналы әтисе дип йөртелүче Россиянең танылган кинорежиссеры, сценаристы Борис Грачевский бар. Актер Алексей Петрухин да монда. Тамашачыларга «Великолепный век» сериалыннан таныш булган төрек актеры Сәлим Байрактар да Казанда бүген. Бу фестивальнең ачылу тантанасы гына. Кинофестиваль үзе 30 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Башкаланың 2 кинотеатрында, Алмаз Cinema Group һәм Мир кинотеатрларында мөселман киноларын күрергә мөмкин. Анда барлык казанлыларны көтеп калалар. Кинолар бушлай күрсәтеләчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Әлеге саатка шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Күп кенә чемпионатлар тәмамланып килә, безнекеләрнең медальләре бармы? Безнең менә баскетболчы кызларыбыз Россия күләмендәге ярышта көмеш медальләргә ия булды. Инде волейболчы егетләр Россия чемпионатының финалына юлламаларга әзерләнә. Уңышлар телебез аларга. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз.
Казанның баскетболчы кызлары Суперлигада көмеш медальләр яулады. Хәлиткеч финал ярышында безнекеләрнең көндәше Ростов-Дон командасы иде. Безнең волейболчы егетләр дә бу көннәрдә җаваплы уенга әзерләнә. Финалга чыгарга тагын бер адым калды. Зенит Казан волейбол командасы яңа Уренгойга юл тотты. Анда Владимир Олекның уенчылары иртәгә Факел командасы белән Россия чемпионатындагы ярым финалда җавап уенын үткәрәчәк. Зенит Казан коллективы күтәренке кәефтә һәм бик яхшы физик әзерлектә. Истегезгә төшәбез, беренче уенда Татарстан волейболчылары 3-0 күрсәткече белән җиңү яулаган иде. Ярым финал сериясе 2 җиңүгә кадәр дәвам итә. Финалга юллама алу өчен безнекеләргә һичшиксез кунакта да уңышка ирешергә кирәк. Икенче ярым финалда Кемерованың Кузбасс командасы белән Санкт-Петербургның Зенит клублары көйсенашачак. Казан бу көннәрдә гимнастика үзәгенә үрелә. Россия чемпионатына илнең 40-тан артык төбәгеннән көчле командаларның килүе көтелә. 27 апрель көнне ачылыш тантанасы һәм сайлап алу ярышлары башланып китә. Җиңүчеләрне берничә тур буенча ачыклыйлар. Финал һәм бүләкләү тантанасы 28 апрельгә билгеләнгән. Гимнастика яратучыларны мавыктыргыч тамаша көтә. Кукмара районында бу көннәрдә иң көчле спортчыларны үзенә җыйды. Кукмара районында Степан Разин кубогына узучы фестиваль төгәлләнде. 6 төрдә осталыкларын күрсәттеләр. Төп призны яулау өчен 15 команда берничә ай дәвамында көйсенашты. Футбол буенча финал ярышы бу спорт бәйрәменең иң дулкынландыргыч вакыйгасы. Бу чарага төрле елларда Рубин клубы ветераннары да килгәне бар. Соңгы елларда турнирның форматын үзгәртергә уйлаганнар. Хәзер ул командлы уен төрләре арасындагы спартакиада булып санала. Программага иң популяр спорт төрләре кертелгән: футбол, хоккей, волейбол, баскетбол, аркан тарту һәм интеллектуаль төрләр. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез һәм исән сау булыгыз. Исәнсез, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан аш белмәсе телисезме? Данил Мастер моны чынга ашырыр. Данил Сызык, Мастер.рф, телефон 2 167 166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә баулы Знахайда болытлы 11 градус. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада яун-төшемнәр булмый 12 градус җыла. Төньякта Минзәле, Әгәрҗә, Менделеевскида болытлы, ләкин яун-төшемсез. Температура 12 градус. Төньяк-көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта сүрән көн көтелә 13 градус җыла. Булгар, Бош, Үпрәледә шулай ук яун-төшемсез, температура 19 градус. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда синоптиклар болытлы көн вакыйда итә. Яун-төшемнәр көтелми 14 градус җыла. Алда көннәрдә һава торышыннан үзгәрешләр көтелми. Доктор Оз федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Остеохондроз, бүсер, протрузия, умыртка баганасы авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Оз клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Озка язылыгыз. Башкалабыз Казанда болытлы, яун-төшемнәр көтелми. 14 градустан 16 градуска кадәр җыла. Төньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 53%. Җирнең магнит тыныч. Әлегә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шихапова таныштырды. Алда көннәрегез уңышлы үтсен. Сау булыгыз.